Assalamu алейкум, muhtaram televizor qarovchilar. Menim birinchi urazam. Menim turmushimdagi bir o'zine ko'ra mu'jiza, o'zine ko'ra bir tılsım, әби babalarыбыз белән, әти-әниләребез белән бала чакта калган якты, нурлы хатирәләр, шушы галәмнәрне яратучы Аллаһы Тәгаләгә якынаю мизгелләре, аның серләрен, аның хикмәтләрен төшенү мизгелләре. Әлбәттә инде бу һәр мөселман кешесенең башыннан узгандыр бит. Беренче ураза, бала чакларда мине әнием 3 айда әбиләргә калдырып кибеткә эшкә чыккан. Һәм инде мин бала чактан ук әби, бабайлар, күршеләрдә үскәнмен. Алар белән беренче динебезнең үзенчәлекләрен, хикмәтләренә төшенгәнмен. Һәм әле хәтерлим, беренче ураза, беренче ашыйсы килү, аны җиңү, физиологияне һәм беренче сәхәр, беренче ифтар, ул ризыкларның татлылыгы, тәмлелеге әйтеп бетергесез. Һәм андагы ниндидер бер җылылык менә шушы ифтар вакытында, авыз ачканда, иртәнге сәхәрләр, таңнарны каршылау, ул инде бер әкият кебек минем бала чагымда калган. Инде өлкәнәя башлагач, студент чорларында беренче инде динебезне, ислам диненең чын мәгънәсендә хаклыгын, аның ни дәрәҗәдә Аллаһы Тәгалә тарафыннан безгә камил итеп ирештерелгәне, сөйкле пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям тарафыннан, аның сөннәте, буларны инде аңлый башлагач, йөрәк белән генә түгел, акыл белән дә уразаның никадәр безнең кеше өчен, организмыбыз өчен мөһим икәнлеген аңлаган һәм практикада инде мин аны дәрестән дә беренче хәдисләр, Коръән аятләре аша тойганымны һәм үземнең тормышымда кулланганымны фәм белән бәйләп хәтта инде беренче хәдисләр ураза тоту ул Аллаһы Тәгалә әйткән, бөтен гыйбадәтләрегез үзегез өчен, фақат ураза минем өчен һәм аның әҗрен, савабын да мин үзем бирәмен дигән Ураза тотучының ашказанын буш тотмам дигән, шөкер итүчегә арттырып бирәмен дигән шушы хәдисләрнең мәгънәләрен уйлап, аңлап, тоеп, һәм фәнни яктан да менә мин япон галиме, Ауми дигән галим, ул беренче Нобель премиясенә лаек булган һәм аның ачышы нәрсәдән гыйбарәт? Ул менә шушы безнең 1000 ел ярым элек безгә шушы ирештерелгән уразабызны фәнни яктан әйтеп биргән. Ураза вакытында дигән ул кешенең организмы яңара, яшәрә, аның күзәнәкләре, зәгыйфләре юкка чыга, яңалары тагын да ныгыйлар дигән. Менә шушы аутолизм процессын ачкан һәм ураза ул гомумән пычаксыз операция, ягъни ул безнең күзәнәкләрне яшәртә. Аллаһ Тәгаләгә якынайта, әгәр безнең күзәнәкләребез, безнең организмыбыз шлаклардан, токсиннардан, паразитлардан арынган икән, саф икән, моны бары тик ураза тотып кына ирешеп була. Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәтләр белән генә ирешеп була. Безнең теләкләребез дә тормышка аша. Шундый хәдистә бар бит, бер иләнә алмаган егет пәйгамбәрбез янга килеп, пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән киңәш сораган. Эй Аллаһның илчесе, миңа ничек иләнергә дигәч, ул аңа ураза тотарга кушкан. Монда ураза ул теләсә нинди безнең хаҗәтләребезне, тормышыбыздагы проблемаларны хәл итәргә дә, безнең организмыбызны яңартырга, авырулардан, төрле хаста, хәтта физик кенә түгел, рухи ширләрдән арынырга да ярдәм итә. Менә шундый хикмәтле ул безнең уразабыз һәм аны безнең һәр мөселман менә шулай аңлап, кабул итсә, тотса, әле пәйгамбәребезнең ак көннәре дә бар, һәм дүшәмбе, пәнҗешәмбе көннәрендә сөннәт уразасы да бар. Менә мин бүген дә шулай ук инде шул сөннәт уразасындамын. Һәм бу никадәр бер нигъмәт, байлык икәнен менә яши практикада кулланып, Аллаһы Тәгаләгә якынайып ирешергә мөмкин. Инде ахыргы сүзем шул. Беренче тоткан уразаларыбыздан башлап, гомеребездә тагын уразалар тотарга насыйп булсын. Аллаһы Тәгаләнең бик рәхмәтенә, әҗр савапларына ирешергә насыйп булсын. Тоткан уразаларыбыз кабуллардан булсын иде.